Бұрын заманда бір урманда болған бір табиб-хирург Тук-тук бабай. Нарат кәусәсіндегі тишекте ол өзіне оңайлы ұяқ қырып, жәйін қышын шунда яши икән. Аның белән иң бәләкәй ынығы Шук-туган тұрған. Яз җиткәч, Тук-тук бабай Шук-туганга бөтен урманны күрсәтеп йөргән. Агач кайрысын ашып, шүпләрдән арчып, тәмле кайын су эчергән. Тук-тук бабай бик тырыш булган. Иртәдән кичкә кадәр эшләгән. Бер агачтан икенчесенә очып йөргән. Ширләмәгәнме, явыз кортлар ияләнмәгәнме дип кайгырткан. Һәр кайсын сугып тыңлаган. Шук-туган киресенчә бик шук булган. Көнезен уйнаган, шаярып туймаган. Көннәрдән бер көнне Тук-тук бабай ах-вах итеп кайтып кергән. Эшләр харап, улым. Кәкре юка агачының яфракларын кемнәрдер ашаганнар, кискәннәр. Килгән ахыры урманга явыз кортлар кисмәннәр. Аларны юк итәргә кирәк. Киттек тизрәк. Син инде бигрәк куркак. Бит ул кортлар бик вак. Ничек алар агачларның яфракларын ашап бетерә алсыннар инде? Авызыңны йырма, дип бабасы ыныгын ачуланган. Шук-туган дәшмәгән. Бабасы белән барган. Алар юкә агачына очып килеп төшкәннәр. Кисмәннәрне эзләргә керешкәннәр. Тук-та-тук, бөтен урман яңгыраган. Тирә-якка вак-вак йомычкалар, кайры кисәкләре шешрәгән. Менә ичмасам минем улым. Менә ичмасам Шук-туганым. Ләкин күптә үтмәгән, Шук-туган эштән туйган. Артык эшлисем килми. Арыдым. Томшыгым да авырта, муйным да сызлый. Су кыйнасым килә. Җибәр инде мине, бабакай. Ярый алайса, бар. Тик озак йөрисе булма. Тиз генә куен да әйләнеп кайт. Караңгы төшкәнче бу юнсезләрне шүпләп бетерергә кирәк безгә. Шук-туган моңа бик куанган. Ул бик озак шаярып йөреп, тора-бара чыннан да арыган. Аның өстәвенә карыны да ачкан. Ниһаять, Шук-туган үзенең оясына әйләнеп кайткан да, кипкән җиләк белән тамак ялгап алып, күлгә төшеп су куенган. Аннары оясына кереп татлы йокыга талган. Алдагы көннәрдә дә бабасы нинди генә эш кушса да, оныгы эшләмәскә сәбәп таба торган булган. Тук-тук бабай агачларны ялгызы гына дәвалап йөргән. Көннәрдән бер көндә Шук-туган шаярып канатын яралаган. Бабасы аны дәвалаган, тәрбияләгән, иркәләгән. Бераз вакыт үткәч, яңадан эшкә чакырган. Шук-туган кортлар чүпләргә теләмәгән, әмма юк димәгән. Бер көнне иртән Шук-туган бик иртә уянган. Моны күреп бабасы нык куанган. Тордыңмы инде, улым? Минем бердән бер булырчык улым. Мин тизрәк барыйм, башка туқраннарны чакырып кайтыйм. Үзебезгә генә авыр булыр. Тизрәк эшкә тотынырга кирәк. Син үз җаең белән килерсең тизрәк. Тук-тук бабай сүзен шулай тәмам иткән һәм очып киткән. Бераз вакыттан соң Шук-туган да юлга чыккан. Аның юлында төрле җанварлар очраган. Ул аларның һәрберсе белән сөйләшкән, хәл сорашкан. Бабасы янына барып җитәргә дә күп калмаган булган. Шул чак каршына тешләрен ыржайткан бүре очраган. Шук-туган аннан куркып югары очмаган, куаклыкка кергән. Бүре моны койрык очыннан эләктереп өлгергән. Тукран баласы кыты алынып өскә талпынган һәм һавага очкан. Койрыгындагы иң озын кавырые гына өзелеп калган.
Бүре күздән югалгач, түбән төшкән, кәкре юкә агачын һәм бабасын эзләргә керешкән. Тик кая гына караса да, биредә гел кырыган агачлар. Күренми икән бернинди кошлар. Юк, бу безнең урман түгел. Бүредән кача-кача мин бик еракка очканмын. Һәм адашканмын. Бабакай! Елап җибәрүен сизми дә калган Шуктуган. Арыган, курыккан тукран баласы карт имән куышына кереп яткан. Шуннан бирле урманда тук-тук дигән аваз яңгырамаган. Берәү дә агачларны карамаган. Ә кисмәннәргә шул гына кирәк. Җәенке яфракларны да, нечкә сабакларны да кимергәннәр. Аулакка яшел битләрне дә чакырганнар. Кояш кыздырган саен ямле алан саргайган, үләннәр кырыган. Урмандагы бар җәнлекләр кайгырган. Инде барысы бергә җыелышып, эшкә керешкәннәр. Боланнар мөгезләре белән кисмәннәрнең ояларын туздырып караганнар. Төлкеләр койрыклары белән бөҗәкләрне агач кайрысыннан себереп төшергәннәр. Әмма җиңә алмаганнар. Бер тавыштан урманга тукран кирәк дигән карарга килгәннәр. Тук, тавышы ишетелмәсме икән дип, барысы да тып-тын калып тыңлаганнар. Кинәт «Әпш!» дигән тавыш ишетелгән. Шул тавышка барып карасалар, карт имән куышында талчыккан, тымау эләктергән Шуктуган икән. Җәнлекләр бик куанганнар. Бер тавыштан ярдәм сорап, Шуктуганга ялварганнар. Аның бик тә күңеле күтәрелеп киткән. Мин урманыбызны рәткә кертергә телим. Кисмәннәрне үтереп бетерергә. Әпчи! Авырып торса да, хәлсез булса да, бик тырышып эшкә керешкән Шуктуган. Тук-тук, тирә-якка кайры кисәкләре чәчелгән. Шуктуган бик ашыккан булган. Һәрбер күренгән кырт авызга эләккән. Кара ничек тәмле икән. Ара-тирә «Әпши!» дигән тавыш та яңгырап киткән. Ләкин тора-бара бөтенләй юкка чыккан. Чөнки авыру борын эшли торгач савыккан, чыныккан. Шуктуган тирләсә тирләгән, әмма кисмәннәрнең дә кирәген биргән. Бөҗәкләрдән арынган урман яшелләнеп, җанланып киткән. Урман җәнлекләре тукран малаена рәхмәт белдергәннәр. Көне-төне тырышкан Шуктуган. Менә бер вакыт ул тук-тук дигән тавышлар ишеткән. Башын күтәргән һәм бабасын тагын бик күп тукраннарны күргән. Бабакай! Һай, үскәнем минем, нинди зур, нинди матур, нинди батыр икәнсең. Урманга ям керткәнсең. Бабасы оныгын кочаклап алган. Бу вакыйгадан соң байтак еллар үткән. Шуктуган үзе дә бабай икән. Көйли-көйли әкиятләр сөйли икән.